ул кулына таш алды һәм шуның белән бүрәнәгә сукты. Тонык түбән тавыш аның кардәшләрен сискәндерде һәм тынсыз калырга мәҗбүр итте. Ул тагын бер сукты. Катырак, көчлерәк итеп. Ырган тавышлар үзенә күрә бер ритмга әверелгәнче сукты. Гаҗәпкә калган кешеләр бер-берсенә карашты һәм каяндыр күкрәк турысыннан саркып торган яктылыкны гына күрде. Шулай итеп, музыка туды. Алар кыюлык һәм иҗади дәрт белән тулды. Һәм кеше үз мәгарәсеннән чыкты да дөньяны яуларга кузгалды. Ә музыка шул вакыттан башлап аның янәшәсендә атлады. Сугышта, туйда, бала туганда, чәчү вакытында һәм уңыш җыйганда. Музыка төрле булган. Һәр кабиләдә үзенеке. Әмма аларны аңлатып булмаслык ниндидер көч берләштергән. Ул көч һаваның тирбәне аша Алланың барлыгын дәлилли. Музыка универсаль код. Барлык язакларга туры килгән ачкыч. Борынгы гасырлардан бирле музыка тынычлык һәм яктылык коралы булып хезмәт иткән. Музыка берләштергән, сүзләрнең көче җитмәгәндә бер-береңне аңларга ярдәм иткән. Кайгы хәсрәтне күтәрергә көч биргән, бәхетне уртаклашкан. Музыка сугышчыларның көрәш дәртен арттырган һәм кан дошманнарны дуслаштырган. Ул туган яңа җаннарны каршы алган һәм мәрхүм булганнарны башка дөньяга заткан. Нәрсә ул музыка? 7 нота. Үз тарихыбызны, бабаларыбыз тарихын кушып, без алардан тормыш челтәрен үрәбез. Киләчәккә өмет һәм киләсе буыннар белән бәйләнеш тудыручы 7 нота. Бар кешелек дөньясына күңел тавышы белән сөйләшергә мөмкинлек бирүче 7 нота. Музыка безнеке яисә читнеке, үз яисә ят була алмый. Дөньядагы бар музыка ул уртак мирас. Безнең уртак байлыгыбыз. Кешелекнең бөек тавышлары, танылган музыкантлары, шир шарының төрле почмакларында туган якты даһилар үз музыкаларын без ишетсен өчен тудырган. Күңелләрегезне ачыгыз һәм колак салыгыз. Дөньяның бар музыкасы сезнең өчен.